Сәлам, малайлар һәм кызлар! Дуслар, бу минем яңа ике дустым, тутый кошлар. Бүген без сезгә тутый кошлар турында сөйләрбез. Бу зоопаркта аларның ниндиләре генә юк. Һәрбер сезгә барысын да күрсәтербез. Дөньяда аларның 330 төре бар. Алар тропик урманнарда яшиләр. Кайберәүләр аларны өйдә дә тота. Өйдә шыдырган попугайлар читлектә утыра. Аларга хуҗалары тәмле-тәмле ризыклар бирә. Тутыслар ярмалар белән дә тукланалар икән. Үзләрен әйбәт хис итсеннәр өчен аларга витаминнар да бирәләр. Жако. Әйдә инде, дустым, әйт әле. Азалия диген. Азалия. Булмады әле бу, сине Австралиягә алып барып өйрәтәсе була инде. Йоклыйсы ахрысы аның килә. Тутыкошлар бик акыллы. Иректә яшәүче тутыкошлар бөҗәкләр белән дә тукланалар икән. Нәрсә тәмле булдымы? Жако тутый кошы 400 гә якын сүз белгән. Ул тулы җөмләләр һәм берничә телдә аралаша алган. Шуның өчен дә аны Кызыл китапка керткәннәр. Кара какаду дигән тутый кошның томшыгы 10 сантиметрга кадәр җитә. Кошның авырлыгы якынча 1 килограмм. Гиацинт арысы иң зур тутый кош булып исәпләнә. Аларның зурлыгы 1 метрга җитәргә мөмкин. Тутый кош бик яхшы ишетә һәм башын 180 градуска бора ала. Сез шоколад яратасызмы? Мин дә бик яратам. Ә менә тутый кошларга шоколад ашарга һич тә ярамый. Шуңа күрә мин тәмле шоколадларны үзем генә ашыйм. Бүгенгә саубуллашам, сау булыгыз!